Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев Теләкләр шары игелек марафонында катнашкан райондашларыбызның теләкләрен үтәде. Әлеге акцияда Килдебәк урта мәктәбе укучылары катнашты һәм бүләкләргә ия булдылар. Экология һәркем эше проекты кысаларында узучы Теләкләр шары игелек марафоны балаларның хыялларын тормышка ашырга ярдәм итә. Килдебәк урта мәктәбенә 1-нче сыйныфка килгән балалар укытучы апалары ярдәмендә әлеге марафонда катнашканнар. Укучыларга әти-әниләре дә ярдәмгә килгән. Алар экологик марафон шартлары буенча табигый материаллардан яки икенчел шималдан җир шарының экологик моделен төзегәннәр. Аннары аны видеога төшереп, Росприроднадзор сайтына урнаштырганнар. Шунда ук үз теләкләрен дә язган. Biz 1-нче сыйныф укучылары белән әле 1-нче тапкыр мәктәпкә аяк бастык һәм инде еш кына конкурсларда катнаша башладык. Менә бу Марат Ибрагимовичның «Шар желаний» дип аталган конкурсы безне бик кызыксындырды. Һәм без әти-әниләр белән берлектә балаларның теләкләрен исәпкә алып шарлар ясадык. Экологик темага әңгәмәләр үткәрдек. Һәм инде безнең шарларыбыз бик матур килеп чыкты. Галиев Марат Ибрагимович безгә бик матур бүләкләрен алып килде. Укучылар бик тә шат. Аңа чын күңелдән, әти-әниләр исеменнән, балалар исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән зур рәхмәтемне белдерәм. Килдебәк урта мәктәбенең 11 укучысы Теләкләр шары экологик марафонында катнашып бүләкләргә ия булдылар. Я хочу сказать спасибо всем за то, что принимаете такой вот шар. Он сделан из шарика, клея, бумаги и краски. И я занимаюсь гончарной лепкой. И я хочу передать всем вам спасибо за подарки. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев сабыйларның теләкләрен үтәде. Кемгә велосипед, кемгә роликлар, кайберәүләргә смарт сәгатьләр бүләк итте. Конкурс небольшой, он проходит в рамках большого федерального конкурса «Экология. Дело каждого», который еще не завершился, который еще идет. А этот конкурс был до июня месяца. Дети должны были сделать из отходов шар и попросить желание. И вот по всей территории России эти желания исполняются. Их детям дарят путевки, там, велосипеды. Ну и, соответственно, наши дети тоже поучаствовали в этом конкурсе. И сейчас мы их наградим, чтобы мотивировать детей выполнять хорошие поступки. И особенно первоклассникам будет приятно, что в новую школьную жизнь они вливаются с подарками, и школа их всегда будет ждать и повлекать в новые творческие конкурсы. Балаларга экологик билим һәм тәрбия бирүне кичкенәдән үк башлау көн тәртибендә тора. Туган җиребез хәзердән үк яклауга, саклауга мохтаҗ.